Су, жер, ут, һава. Әбием миңа элекке заманнар турында сөйләргә ярата иде. Тынычлык чоры. Аватар су кабилләре, җир патшалыгы, ут иле һәм һава күчмәннәре арасында тигезлек саклаган заман. Ләкин барысы да ут иле һөҗүм иткәч үзгәрде. Аватар гына бөтен 4 табигать көченә ия, рәхимсез ут милләтен туктата ала иде. Әмма дөнья аңа иң нык мохтаҗ чакта ул юкка чыкты. 100 ел үтте һәм ут иле сугышта җиңүгә якынлаша. 2 ел элек әтием һәм кабиләбезнең ир-атлары җир патшалыгына ут иленә каршы көрәшергә юл тоттылар. Абыем белән мине кабиләбезне карыга калдырдылар. Кайберләр аватарның яңадан тууына ышанмый, цикл өзелгәндер ди. Ләкин мин өметемне өзмим. Мин ышанам, аватар кире кайтып дөньяны коткарачак.